Безнең сөйләшкән татар сүз телләре теге урысча әйтмешкә путнашкан, теге, теге әйләнеп беткән. Бераз урысчасы бар, япончасы бар, кытайчасы бар, кәричәсе бар, төрекчәсе бар, төрекчәсе байтак бар. Шул нитеп, чистый татарча сөйләүне без белми идек. Безнең әниләребез, бабайларыбыз, абыйларыбыз, ниләребез 1900 нче ел, 20 нче елда инде кача башлагач, нәрсә өйрәнгән булсалар, шуларны без өйрәндек. Кайчан мондаки килделәр, яшьләр килделәр, шулай болай таныштылар, сөйләшә башладылар да, шул кайсы әйберләрне без аңламыйбыз, теге татарча сүзне аңламыйбыз, чөнки ишеткәнебез юк. Ә кайсы әйберләрне алар аңламый, алар ишеткәне юк. Чөнки бу егерменче еллардан калган татар сүзләре. Әлеге шәһәргә килгән һәр кеше үзен аңлатып бетерә алмаслык җиңел һәм иркен итеп хис итә башлый. Алай гына да түгел, кеше үзен иркен тота башлый. Биредә бөтен кешегә бертигез итеп карыйлар. Ак тәнлеме син, кара тәнлеме, зур күзлеме, кысык күзлеме, яшьме, картмы, сәламәтме, гарипме, анысы мөһим түгел. Бөтен кеше бертигез. Бу, Америка шигаре. Күрәмсең, бу якларда төпләнеп калырга карар кылган милләттәшләребез бик акыллы кешеләр. Бүген Сан-Франциско, Америкада бишенче иң бай шәһәр. Халык саны ягыннан Казаннан да кечкенәрәк булган бу кала һәрдаим үзенә тартып тора, чөнки бу хөр, азат рухлы шәһәр. Хәзер инде Америка бу татар кешеләре өчен ватан. Ләкин бу һәрвакытта да шулай булмаган. 1945 нче ел. Икенче бөтендөнья сугышы тәмамлана. Америка гаскәрләре Кореягә бәреп керә, Корея халкын Япония оккупациясеннән азат итә. Таһир абыйга бу вакытта алты яшь. Алар, бер төркем татарлар, ил башкаласы Сеул шәһәрендә яши. Яңа тәртипләр урнаша башлагач, көч-хәл белән яңа илдә урнаша алган татарларны куалар. Сезнең безгә кирәгегез юк, диләр. Кореядә бездә американцлар кул астында вакытта әйтә башладылар, имешти, сез моннан китегез, чөнки безнең бер якка да ситизенлыгыбыз юк итеп, теге бер Кәрий дә безне теләми, япон да безне теләми, кемдә дә юк ниебез. Шуның өчен ни булса була калса, уртада калабыз. Таһир абыйның нәсел җепләре Казанга барып тоташа. Аның әтисе дә, әнисе дә Казан ягыннан. 1917 нче ел инкыйлабыннан соң илдәге үзгәрешләрнең кайсы якка борылыш алганын күргәч, Таһир абыйның бабалары качырга карар кыла. Алар көнчыгышка таба юл тота. Ә яңа хакимият сәүдәгәр булган кешеләрне һәрдаим эзәрлекли дә эзәрлекли. Монголия, Кытай, шул Сибирь ягына таба китәләр болар. Ә, беләсең, теге нинеке әкияте, болшевик куып йитә, болар тагын китә, болшевик куып йитә, болар тагын китә. Шулай итеп, анда-монда туктый-туктый бара, баралар, шул анда-монда бераз тормыш күреп торалар. Һәм ахыр чиктә Таһир абыйның әти-әнисе Кореядә төпләнеп кала. Минем әнием коммунист исемен алсаң, инде идәнгә төкерерлек хәлдә ачуы килә иде. Чөнки бик үзәгенә үткән гомерендә. Шуның өчен әниемнең мин әкиятләрен сораша башласам, мәсәлән, әни шулай идеме, болай идеме, әни кулын селкә иде, үткән эшкә, үткән эшкә ни, Үткән эшкә салават дип әйтә иде. Кирәксез әйберләр алар. Алны кара дип әйтә иде дә, шуның өчен бик сөйләми иде. 45 нче елда сугыш бетүгә берничә көн кала Таһир абыйның әтисе һәлак була һәм аның әнисе дүрт сабый белән Сеул шәһәрендә япа-ялгыз кала. Шәһәрдә яшәүче башка татарлар аңа ярдәм кулын суза билгеле. Америка хакимияте Сеулда яңа төр мәктәп ача, балалар шунда укырга керә. Шул арада американец мәктәбенә кермәдән әүвәл бер-ике татар апалары безгә тырыштылар өйрәтергә татарча, аны-моны нитәргә, әмма уңышлы булып чыкмады. Чөнки алар мөгаллимә булып нитмәгәннәр, яшь кызлар иделәр. Шуның өчен булмады. Шул шуннан соңга миңа татарлык нисе, дин нисе бик әзләкте. Динне безгә өйрәтүчеләрдән берсе, менә хатынымның бабае Габдулла Хәким. Ул иде безгә диннәрне инде өйрәтә иде. Мин күбесе әбәм белән тордым. Әти-әни аерылган иделәр. Шул әбәм мине үстерде. Ана шул аның белән шул татарчаның күбесен мин анардан өйрәндем. Бергәләшеп гел сөйли идек. Таһир абыйның гаиләсе Рәмзия апа гаиләсе белән шактый тыгыз элемтәдә тора. Рәмзия апаның әнисе Таһир абыйның апасы белән якын дуслар була. Ә Таһир абыйның әнисе Рәмзия апаның әбисе белән аралаша. Бар да җайлаша кебек, ләкин Корея хөкүмәте татарларга илдән чыгып китәргә куша. Кая барып сыенырга белмәгән татарлар аптыраштан дүрт илгә хат яза. Төркия, Америка, Австралия һәм Германиягә. Һәм бер генә ил җавап бирә, татарларны Төркия сыендырырга ризалаша. Шул мәмләкәтләрдән төрекләр безне беренче алды, чөнки без мосылман, соңра татар. Бөтенебез мөһаҗир булып килдек. Теге, дөрестен әйткәндә, теге кемнеңдер язусы түгел, хөкүмәт юл ачты. Акчагыз булса, билетларыгызны ала алсагыз, килегез, диделәр. Шул без шулай кердек Төркиягә. Шулай итеп, 49 нчы елда алар Кореядан Төркиягә күченә. Таһир абый белән Рәмзия апа хәтта бер мәктәпкә дә йөри әле. Тик аннары Таһир абый гаиләсе Истанбулдан Анкара шәһәренә күченә. Анкарага күчеп киткәч, күрешмәдек инде артык. Һәр башка шәһәрдә тора идек. Рәмзия апа тегүче һөнәрен үзләштерә. Таһир абый да яхшы гына эшкә урнаша. Тормыш үз җае белән дәвам итә. Егерменче гасырның илленче елларын, яшүсмер, яшьлек елларын Таһир абый да, Рәмзия апа да Төркиядә үткәрә. Шушы арада Таһир абыйның сеңлесе Америкага китеп бара һәм анда төпләнә. Апасы да, Корея пленыннан котылып, яңа тормышны Америкада башларга була. Шулай итеп туганнарының күбесе океан аръягына күченеп бетә. Тик әниләре сөекле улы Таһир янында Төркиядә кала. Әниемә башладылар, кил, кил Америкага, кил, кил Америкага. Чөнки абыемның үз тормышы бар, мин. Әнием әйтә, Таһир бармаса, мин бармыйм. Тик озак уйлап тормыйлар. Алтмышынчы елда Таһир абый да әнисе белән бергә Калифорния штатына күченә. Ул вакытта биредә иллеләп татар кешесе яшәгән. Монда татарлар бар иде, күбесе Япониядән килгән татарлар иде. Шул шуның өчен, әмма теге араларында бер-икесен генә белә идем. Ансы бу як нидән, Кытайдан чыккан татарлар Төркиягә туктау, туктап, монда килүчеләрне белә идем. Әмма Япониядән туп-туры килгәннәрне белми идем. Чөнки аларны ишетеп кенә, теге кайсысы әнием аңлата иде, ята ул шуның кызы, ул Япониядә ята, аның абыйсы Япониядә дип кенә аңлата иде. Таһир абый ике ел Америка армиясендә хезмәт итә. Тик шулай да инглизчәсе камил булмый. Шуңа күрә гаскәр хезмәте тәмамланганнан соң, инглиз телен яхшы белү мәҗбүри булмаган эшкә урнаша. Автомобиль инде кирәк бит монда, Америкада инде кая барсаң да автомобиль кирәк. Тукта әйтәм, автомобиль алам, акча җыйган идем теге аскәрдә, ул заман мондый кыйммәт түгел иде, тотылган яхшы бер машина таптым, алдым. Шул әйтәм, машинаны төзәтергә рәнием, шул сылтау белән бензин ниләренә кердем, кая бензин саталар. Ул заманнар күбесе бензин ниләре ндә кечкенә-кечкенә теге механикал эшләр эшлиләр иде, эшли идек. Туганның проектларын, шунсын, монсын, шулай итеп, шунда мин шуларны да өйрәндем. Ләкин анда озак эшләми Таһир абый. Күңеле тартмый. Һәм 69 нчы елда ул, ул вакытта дөньяның әйдәп баручы авиакомпанияләренең берсе булган TWA-га эшкә урнаша. Очкычларны чираттагы рейсларына әзерли, майларын карый, йөк ташый. Зур-зур ниләр киләләр, зур аэропланнарга теге салып җибәрәсең инде, зур әйберләр, анда теге туп анда китә, туп монда китә, шунда күбесе вакытым үтте. Рәмзия апа гаиләсе исә Төркиядән Америкага 66 нчы елда күченә. Иң элек алар Ohio штатында яши, аннары соң гына Калифорниядә урнашалар. Рәмзия апаның да инглизчәсе яхшы булмый, ул шәм фабрикасына эшкә урнаша. Калифорниягә күчеп килгәч, татарчам тагы да куерып китте. Төркчәм Төркиядә вакытта күбесе төркчә сөйләнәгәч, төркчәм яхшырак иде. Һәм Америкага күчеп, монда урнашкач, тагы татарчам кире кайтты. Без мәктәпкә барып өйрәнгән түгел, без мин укый яза, татарча укый яза белмим. Ама шул сөйләп генә. Америкада яшәүче татарлар без бер-беребезне магнит сыман тартып торабыз, диләр. Менә бер тирәдә яшәгән, бер тирәдә үскән Таһир белән Рәмзиянең язмыш сукмаклары да Кореядә дә түгел, Төркиядә дә түгел, ә нәкъ менә Калифорниядә кисешә. Гәрчә моңа әзерлек инде әллә кайчаннан бирле алып барылган булса да. Хәтерлисезме, әле Кореядә яшәгән чакта ук Рәмзия апаның әбисе Таһир абыйның әнисе белән тыгыз аралашкан була. Каенәнием белеп куйган инде, белеп, теге мин өч яшемдә вакытта теге елый торган булганмын бер вакыт. Ахрысы әти, әнием аерылып киткәч тә шул мине итәгенә, кочагына утырткан да әйткән ди, елама, кызым, елама, үскәч сине улыма өйләндерермен дип. Бәлки, фәрештәләрнең амин әйткән вакытына туры килгән, наверное. Шул, шулай итеп, көнем бере туры килде дә, әйтәм, давай. Шулай итеп өйләнеп алып, өйләнеп куйдык. Яңа туган Дәүләтшаһлар гаиләсе гөрләшеп яши башлый. Бер-бер артлы ике кызлары туа, Айла һәм Айнур. Һәм көтмәгәндә генә, аяз көндә яшен суккан кебек, Америка армиясеннән хәбәр килеп ирешә, Таһирны Вьетнамда бара торган сугышка җибәрәләр. Шунда әйттеләр, ишкеләрне чакырабыз. Шул, мин ул заман бардым да әйтәм, минем язуларымны кире бирегез, мин теләмим. Әмма мин сезгә әйткән идем барырга, барасым килә, Вьетнамга да барырга риза идем, юк дидегез. Хәзер әйтәм, чакырасыз, мин инде тормыш корып торам. Әниемне карарга кирәк. Җитмешенче елларда Калифорниядәге татарлар саны һәрдаим арта. Милләттәшләребез үзләренең оешмаларын төзи, һәрдаим күрешеп торыр өчен махсус йорт сатып алалар. Бүген аны бөтен кеше татар йорты дип йөртә. Туган телне, милли җырларны ничек булдыра алганнар, шулай саклаганнар. Йырлар йырлый идек. Монда яңа йырларны белми идек. Ә бу йырларны ни каян өйрәндек? Татарларны гаскәргә алганнар ахрысы Россиядә. Алар качалар Кытайга. Шул алар нәрсә белә, шуны өйрәткәннәр. Шул Ахмәт өйрәтә Хөсәенгә, Хөсәен өйрәтә Махмудка. Шулай итеп, без дә шулай өйрәндек. Тал әйләнә, тал әйләнә, талга ефәк бәйләнә. Кызлар безгә, без кызларга бәйләнмибез, кызлар безгә бәйләнә. Без шул кичә куйдык монда. Шундый такмаклар белән. Кызлар бер якта иде, өчәү. Өчәү иделәр ахрысы, дүртәү миде, хәтерләмим инде. Ә бер якта малайлар. Киендек. Шүмектек, алар безгә итә, без аларга каршы сөйлибез, йырлыйбыз. Шул. Еллар уза тора. Кызлары да үсеп җитә. Бүген Таһир абый белән Рәмзия апа сөекле оныклары Туранга сокланып туя алмыйлар. Советлар Союзында да үзгәреш җилләре исә башлагач, алар, бер төркем Калифорния татарлары, 88 нче елда җыелалар да Казанга юл тоталар. Казандагы татарларның реакциясен алар мәңге онытасы түгел. Казандан да татарлар без, безне күргәч, ышана алмаганнар Америкада татарлар булганына даир. Чөнки ишеткәннәре дә юк. Шул, шуның өчен анда бик күңелле ике атна үткәзделәр алар анда. Шул аерылганда да бик теге күңелле булган. И, и туган телне йырлаганнар. Татарлар андакылар өч ниен генә белгәннәр. Дүртенчесен кем дә өйрәтмәгән. Казанда бер атна тордык. Кырлай авылына бардык, Булгар авылына йөрдек. Күңелемә хуш килгән нәрсә, юлда йөрегәндә татарча ишетелә иде. Һичбер Кореядә дә андый әйберләр ишетелмәде. Төркиядә дә татарча урамда теге үз белгән кешеләрең генә туры килсә татарча сөйләнә иде. Ама Казанда каян бөтен кеше татарча сөйли, бик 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 ни булды, күңелле булды. Рәмзия апа Казанда бер генә тапкыр булды. Сәяхәтеннән инде 20 елдан артык вакыт узса да, ул аны йөрәк түрендә йөртә. Бик барырга теләгән идем, әбәмнең теге үскән җирләрен күреп кайтырга, шул бик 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 шат булды, бик шатланам барганыма. Үз-үземә сорыйм да, ничек миңа татарлык сеңгән белмим. Мин теге бу безнең оешмада эшлим. Мин татармын, халкым монда бар. Кулымнан нәрсә ярдәм килә, шуны тырышам. Мусулманмын, бик күп мусулман диннәрне белмәсәм дә, үземә күрә эшли алам, нитә алам. Шул шуның өчен әйтәм, татарлык ничектер үземә сеңеп калган шулай.